Hayırlı günler. Güzel bizning Kumush Qamrau gazetini yaratib o'qishim, bolalar bilan o'zingizni tanishtirib o'tingizlar. Benim ismim Vinyar Fayzullin. Men Оренбург өлкәсеннән Казан театр училищесын тәмамлап, монда эшкә килдем. Казанда укырга кергәндә мин белмәдем кайда барырга икәнен, үзем укып бетергәндә 9нчы сыйныфтан киттем мен. Интернеттан күрдем Казан театр училищесында, шунда бардым. Үзем мин чыннан да башта творчество белән увлекаться итмәдем. Мен үзем шаңгыда чабайдым, шаңгыда чабып урыннар алайдым. Аннан соң мине әни музыка буенча конкурсларга алып бара башлады. Әни музыка сыртучысы булып эшкә урнаштырды мәктәпкә. Шуннан соң минем бер конкурста долг честь ролен дип аталабыгай. Шунда 3нче урын алдым да, йолдызым янды да. Шуннан соң мин 9нчы классны бетергәнче җырладым да. Казан театр училищесына бардым. Мин анда әле театрда эшләрмен дип бармадым, җырчы булып чыгармын дип. Театр миңа ошамый иде, дөресен әйткәндә. Аннан соң беренче курсын тәмамлаганда мин театрга гашык булдым һәм театрсыз яши алмыйм. Демәк, сез спорттан иҗатка килгән кеше шулай бит? Спорттан иҗатка килдем. Һәм бүгенге эшегез ошый. Бүгенге көндә эшем бик каты ошый миңа. Ничек инде ошамасын, яңа бина, яхшы труппа, без килгәндә җылы итеп кабул иттеләр. Мин ел ярым белән эшлим безнең театрда. Шул. Яхшы. Әмма 21 декабрь көнне сезнең премьера булачак балалар өчен шулай бит. Әйдәгез шушы премьера турында һәм сезнең анда башкарасы ролегез турында сөйләшеп алыйк әле. Бу әкият, ул күп әкиятләрдән җыелып ясалган. Акбүре, Чәчәк Күлмәк. Акбүре әкиятеннән мин Акбүрене уйныйм инде. Бу Акбүре балаларга нәрсә белән ошавы мөмкин. Балалар супергеройларны бит хәзер ярата җыйдым. Мөгъҗиза кирәк аларга. Минем персонажым Акбүре ул шундый мистический бит инде. Ул үзенең куллары белән эшләми, ул магия белән, сихер белән нәрсәдер эшли. Шул яктан миңа калса ошар балаларга. Менә үзегезнең күңелегезгә кайсы ягы белән үз иттегез шушы Акбүре ролен? Акбүре ролен минем үзем әдресен әйткәндә супергеройлар. Мин Marvel'dan bütün киноларны караган, бөтенсен берсендә күз алдымда уйнап үткәнмен. Демәк, бу роль сезнең күңелегезгә хуш килә, шулай бит? Яхшы. Башкарган образ сезнең характерыгызга туры киләме? Башкарган образ минем характерыма, әз генә бардыр инде. Ул минем кебек шулай нәрсәләр уйлап, нәрсәләр әйтеп куя ул. Мәгънәле итеп. Кайбер урында шаярып та ала. Дөресен әйткәндә барысы да шаңа. Үзем дә шаярып та алам, серьезно итеп әйтеп куям. Яхшы. Менә үзегез башкарырга бик теләп тә башкарамый калган, яисә шул хәтле башкарасы килмичә генә башкарган рольләрегез бармы? Башкарырга юк инде, андай рольләр юк алай. Бар рольне дә уйнап карыйсым килә минем. Бөтенсен иң яраткан ролем минем город Брежнев спектакльнең Артурикны яратмыйча рольне уйнап булмый. Аны барыбер сиңа ошамаса да ул башта, соңыннан син аны яратып бетәсең. Күнегәсең инде ошай бит. Яхшы. Менә театрдан тыш тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсез икән? Мин музыка белән шөгыльләнәм, җырлар язам. Татарча түгел, русча. Татарча әлегә язып караганым юк. Русча, рэп шигырь язам да, аннан соң интернеттан мандат алып, беренчедән сатып алам музыкасын, битларын. Мәктәптә укытучы булып эшлим. Музыкальный мәктәптә актерская мастерство. Яхшы. Демәк, сез тулысынча иҗат кешесе дип әйтергә була. Шулай бит. Яхшы. Әйдәгез, әңгәмә ахырында кыска гына бит сорау әзерләгән идем мин сезгә, кыскача гына сорауларга җавап бирсәгез, иң яхшы бүләк ул сезнең өчен? Иң яхшы нәрсә? Бүләк. Иң яхшы бүләк минем өчен ул театрда эшләү. Театрда эшләү. Яхшы. Иң яраткан бәйрәмегез? Иң яраткан бәйрәмем Яңа ел һәм туган көн. Яхшы. Нәрсәне сойлар идегез? Дискотекага барып биеп кайтымы, әллә инде репетицияме? Репетиция. Дискотекаларны яратмыйм. Мин күбрәк домашний кеше. Яхшы. Атнага бер тапкыр булса да мин театрда уйнаган бер персонажым. Яхшы. Һәм чәйме, әллә инде кофеме? Кофе. Чәй яратмыйм. Яратмыйсыз. Менә бүген нәкъ менә бүгенге көн 15 декабрь чәй көне. Чәй көне. Мин аны эчәм. Обычно кешеләр көн саен эчәләр. Минут саен мин алай эчә алмыйм. Мин айына бер тапкыр эчеп куям. Яхшы. Бик зур рәхмәт сезгә.